Assalomu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Tatariston yangi asr kanalında Tatarlar tapshiruvini qaraysiz. Her vaqtdagicha biz sizning e'tiboringizga millatdoshlarimiz turmushundagi qay bir voqealarni yetkiribmiz. Studiyada men Insof Abdulla. Bugungi programmada Qozonda 2-chi butun Rossiya Tatar ovullarining ham tubaklardagi Tatar tarixini o'rganuvchilar yig'ini o'za. Bunda yuragi o'tira millatning, mana tup-tup tibib, her millatning usulishini anglab, ona yerdan mitirga tirishib, uni saqlarga tirishib, millatning mana shunday kishilari bor. U bizning millatning buyukligini ko'rsatadi. Xalqimiz qoidagini yashasa-da, tilin, g'urf-odatlarini saqlab qolish uchun ko'p tirishliq qo'ya. Tümende bu problemini nişik haliteler. Мы пришли на татарский язык, мы хотим изучать именно татарскую культуру, татарский язык. Понимаете, танцы – это хорошо, рисование – это тоже хорошо, но нам оно не нужно. Если мне надо будет, я пойду отдельно. Астарханда и Нур балалар ижат студиясы 25 жыл милли тәрбие сагында. Біріншіден, бию түгіл, жыр түгіл, біріншіден туған тіліні үстірерге керек, туған тіліні ғайлелерге қайтарырға керек. Татарстанда Йылдызлык Республика телевизион фестивалі бара. Онда Россия түбәкләрендә яшәүчеләр дә катнаша. Балалар өчен бик кирәкле конкурс. Балалар монда үзләре үз-үзләрен табалар, үзләре тәрбия ягыннан да бик әһәмияткә ия. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Бүген 2-нче бөтен Россия татар авылларын һәм түбәкләрдәге татар тарихын өйрәнүчеләр җыенының иң төп чарасы пленар утырышы узды. Бу мәртәбәле шарада Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе урынбасары Рим Атлас кызы Ратникова, Татарстан Республикасы Президенты аппараты хезмәткәрләре, хөкүмәт әгъзалары, Дәүләт Советы депутатлары, җәмәгать эшлеклеләре, дин әһелләре, татар зыялылары, Россия Федерациясының 35 төбәгеннән 374 делегат катнашты. Хәрәкәтне халкыбыз тудырды. Мин шулай дип саныйм. Ул безгә шул хәлле бөтен рухы белән, бөтен булганлыгы белән якын, чыннан да милләтебезне кайгыртып йөрүче катлам. Шулай дип милләтебезнең һәр төбәктә, һәр илдә, һәр җирдә милләтнең рухы яшәсен өчен аның беренче чиратта менә бүгенге буынга, яшьләргә шушы рух күчсен өчен Туган телебезне саклар өчен бу катлам аз металны эшләде. Менә шуларны инде без хәрәкәт итеп формалаштыру юлына бастык. Бүтән Россия төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыенының үзәгендә нәкъ менә шушы күргәзмә дисәк дөрес булыр. Чын мәгънәсендә бу безнең халкыбызның байлыгы һәм ул 1-2 еллык кына хезмәт түгел. Менә шәхсән сез ничә ел инде шушы эш белән шөгыльләнәсез һәм ни өчен алындыгыз нәкъ менә шушы хезмәткә? Һәр китап дөресен әйткәндә 3 елдан да ким вакытны алмый. Һәм мин бу эш белән инде 1-10 еллап мөгаен шөгыльләнә торганмындыр. Алынуның сәбәбе ул ишке бер күңел хасияте. Бүген 4 китабым инде басмага чыкты, тагын 3-се басмага әзерләнә. Минем бер теләгем бар. Авыл тарихын язучылар юридик яктан якланмаган. Менә мине соңгы арада борчыган әйбер шул. Чөнки без менә мәгълүмат җыябыз, аны туплыйбыз, фольклорын алабыз, китапка кертәбез. Ләкин әгәр дә шунда берсе, әйтик, интервью бирүчеләрнең берсе, "Юк, мин бу сүзләрне булай әйтмәдем, әле бит бу урынында булай иде аның" дип шикаят белдерә алса, безне судка да бергә мөмкиннәр. Шуңа күрә менә мин монда теге Крайны өйрәнүчеләр хәзер бит инде форумнар үткәрелә, җитәкчелеккә дә шул мөрәҗәгать белән чыгырга телим. Юридик яктан безнең китапларны ничектер яклау кирәк. Казан милли мәдәни үзәгендә республикабыз районнары Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган төбәкчеләр пленар утырышта менә шундый үзләрен борчыган күп кенә сорауларга җавап эзләде. Салаларыбызның тарихын язу, үткәнне саклау юнәлешендә башкарылган эшләр, килеп туган кыенлыклар турында сөйләште, тәҗрибә уртаклашты. Безгә үз арабыздан ныграк ишыга кирәк булачак һәм зуррак эшләр эшли башларга кирәк. Мәсәлән, мин уйлыйм, бәлки аерым бер конкурслар үткәрә башларга кирәк. Иң яхшы төбәк тарихы буенча эшләргә ул булырга тиеш саллыгын акчалы конкурслар һәм шунда җигеп чыккан китапларны чыгарырга кирәк, нәшер итәргә кирәк. Аннан соң билгеле хәзер безгә уйларга кирәк.
дәреслекләр хәзерләү турында. Һәвәскәрлек һәм профессионаллык ике яктан берләшергә тиеш. Һәвәскәрлек, ягъни мәсәлән, менә шушы бирелеп эшләү, ләкин әле шул мәгънәдә тарихчы буларак, архивист буларак, китапханачы буларак әзер булмаган кешеләр үз тырышлыгын, үз хисләрен, үз дәртен профессионализм, ягъни профессионал тарихчыларның белеме белән берләштерсеннәр иде. Менә ул вакытта безнең җимешләребез бик яхшы булачак. Менә бу миңләгән тарихны язган кешеләр, алар кайсы кайчандыр агроном булып эшләгән, кайсы мәдәният өлкәсендә эшләгән, кайсы укытучы, алар очраклы кешеләр түгел. Очраклы кешеләр мондый тарихны яза алмый, хәтта төбәк тарихчысы, краевед булса да яза алмый. Алар әзерлекле кешеләр. Әмма ләкин кайберсе авылы тарихы турында гына яза. Түбәк дәрәҗәсенә чыгарга кирәк. Элек түбәк дигән сүз булмаган, ил дип аталган, йорт дип аталган. Шушы бүтән түбәгенең тарихын яктыртырга кирәк. Бигрәк тә яхшы милләт тарихы дәрәҗәсендә чыксак. Тарихыбыз бик бай. Әлбәттә, бу эш белән шөгыльләнүче музей хезмәткәрләре, укытучылар, тарих укытучылары, масса күләм мәгълүмат чараларында эшләүче журналистларның өлеше бик зур. Монда керткән эшләр, чыгарылган китаплары, менә бит нинди күргәзмәләр оештыралар. Алар бу эш чынлап та бик тә кирәкле бүгенге көндә. Монда фәнни нигезе ныграк булырга тиеш бу эшнең. Фәнни фактларны анализлап аларга таянырга кирәк. Чөнки ялган булырга тиеш түгел, ялгышулар булырга тиеш түгел бу эштә. Бу турыда алар үзләре дә беләләр, без дә инде әйтеп барабыз. Төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең беренче корылтайын 2 ел элек безнең президентыбыз Рустам Нургали улы Миниханов сәламләгән иде. Рустам Нургалич та күзәтеп бара бу эшне, чөнки бу тарихта кала торган эш. Һәм аның менә шундый кызыксынып йөрәген, күңелен биреп эшләүчеләре бик күп бу эштә. Ул шуның өчен дә менә яшәр минемчә. Ләйсән Асадретдинова, татарлар, Казан. Һәр халык үзенең телен һәм гореф-гадәтләрен саклаганда гына үзенчәлеген югалтмый. Милләт буларак сакланып кала ала. Әмнә төмәннең этнос үзәгендә гыйнвар айыннан ана телен өйрәнү мөмкинлеге юк ителә. Россия халыклары мәдәнияте программалары ябыла. Ә бу 20 ел дәвамында балаларның ана телен өйрәнү мөмкинлеге булган үзәктә телне бүтән өйрәнмәячәкләр дигән сүз. Төмәннән үз хәбәрчеләребез әзерләгән репортаж. Вы видите, это наш кабинет, где у нас изучается языков, в том числе здесь вы видите алфавит, который изучается, особые буквы, которые именно в татарском языке. Там у нас стенд литературы, сказок и учебного пособия. Татар халкының теле, мәдәнияте дәресләре үткәрелгән сыйныфлар яңа елдан соң буш тора диярлек. Январдан алып февральгә кадәр дәресләр бөтенләй үткәрелмәгән. Этнос үзәге төмәннең 3 мәктәбендә, шулай ук 2 филиалда татар халкының мәдәниятенә, теленә өйрәтүче 10 төркемне ябарга мәҗбүр булган. Шәһәрнең мәдәният департаменты программаны финанслаудан туктаган, чөнки бу программа учреждение бурычларына туры килми икән. Телләр өйрәнү ул мәгариф һәм иҗтимагый оешмалар бурычы дигән җавап алганнар. Если раньше у нас было образовательное, мы были в образовании, как бы там был образовательный надрат, и язык являлся как бы основным как бы направлением деятельности, то сейчас, перейдя в сферу культуры и искусства, мы понимаем, что не только должен быть язык, но и должна быть и литература, и ИЗО, декоративно-прикладное искусство, тот же самый хореография, где дети бы ознакомились в комплексе со всей многогранностью татарской культуры. 1995 елда этнос төмәннең татар җәмгыяте сорауы буенча барлыкка килде. Яңа үзәк балаларны ана теленә, мәдәниятенә, йолаларына өйрәтә башлады. Дәресләр үзәктә генә түгел, мәктәпләрдә дә алып барылды. Татар этномәдәни компонентлы бердән бер мәктәп булган Төмән шәһәре өчен этнос үзәге бер йотым су кебек иде. Этнос было учреждением, которое объединяло многие народности. Мы проводили совместные праздники, проекты, городские конкурсы, где участвовали дети разных национальностей. Чуваш, казах, кыргыз, армян, украин, алман, рус этностагы уку программасы үзәк эшли башлауга ук башка милләтләрнең мәдәнияте белән баетыла. 2018 елда этнос үзәгендә бары 3 милләт вәкиллеге генә калды. Татар, армян һәм рус гыйнвардан башлап аларны финансламый башладылар. Уку елы уртасында балалар белемсез, укытучылар эшсез калды. 20 ел дәвамында татар халкының мәдәниятен өйрәтүче Нәйсә Гайнеҗанова шундыйлардан. Безгә аның төп максатын бик әйтеп тә тормадылар.
Һәм инде менә безнең тел буенча укытучыларыбыз гыйнвар айыннан эшсез калдылар. Безгә безнең үзәгебез, мөдирибез бернинди бүтән эштә мөрәҗәгать итмәде. Инде шуңа без эшсез калгач, инде менә 3 ай я эштән бүтәнчә чыгып китәргә туры килә. Инде менә белмибез, менә шундый аңлаешсыз нидә калдык. Үз сорауларына җавап табар өчен укытучы төмәннең мәдәният департаментына мөрәҗәгать иткән. Алар миңа әйттеләр, сезнең сәгатьләрегезне беркем дә алмады. Аларны сездә теге кыскарту нидә булмады, сокращение имеруче әйткәндә, сезнең булган сәгатьләрегез алар бар. Димәк, сез дөресен әйткәндә, менә иртәгә чыгып үзегезнең эшегезне дәвам итә аласыз дигән менә шундый миңа хат язып җибәрделәр. Әмма башка юнәлеш буенча укытырга туры киләчәк. Этнос үзәгенә һәм милли иҗтимагый оешмаларга укучыларның ата-аналары тарафыннан шикаятьләр килә башлаган. Халыкның моң зарларын ишеткәч, март аенда татар халкының мәдәнияте дәресләрен кайтаралар. Мәдәният департаменты белән килешеп эшләнгән экспериментал программа 6 өлешкән тора: тел, бию, театр, рәсем, гамәли сәнгать һәм җыр. Телгә вакытның нибары 20% гына кала дигән сүз. 3 айлык курсларга 6 төркемнән 4-се генә кертелгән. Күбесе татар телен белмиләр. Татарча сөйләшмиләр. Кызганычка каршы алар тел белгечләре түгел. Алда бит бу блокларны бер татар теле укытучысы гына алып бара иде, укыткан иде, чөнки ул бердән программа булган. Бу программа мәдәният департаментын канәгатьләндерсә дә, укытучылар, балалар һәм ата-аналарының мәнфәгатьләрен кайгыртмый. Яңа форма барлыкка килгәч, балаларның уку теләге кимеде. Укучылар саны һәм татарча шигырьләр генә сөйли башлады, ди этнос үзәгенә 2 баласын йөртүче Эльвира Андреева. Мы пришли на татарский язык. Мы хотим изучать именно татарскую культуру, татарский язык. Понимаете, танцы – это хорошо, рисование – это тоже хорошо, но нам оно не нужно. Если мне надо будет, я пойду отдельно. Ата-аналарының теләкләрен искә алып, этнос үзәгенең коллективы мәдәният департаменты имзалаган модуль программасын үзгәртә. Яңа уку планы турында җыелышта сөйләшәләр һәм барлык модульләрнең укытучысы бер булырга тиеш дигән карарга киләләр. Укытучылар, әти-әниләр дә бер фикердә: татар халкының мәдәниятен өйрәнүне беренче итеп телдән башларга кирәк. Беркемне дә эштән азат итмәдек. Этнос үзәгенең инде 52 директоры Александр Градусов килеп чыккан хәлне әнә шулай аңлата. Мәдәният департаменты һәм балалар теләгенә туры килгән уку методикасы буенча дәресләр агымдагы елның сентябреннән башланыр дип фаразлана. Төмән шәһәренең мәктәпләрендә татар халкының мәдәниятен өйрәнү факультативларын кайтаруны җирле хакимият ата-аналардан күп санлы гаризалар килсә генә уйларга әзер. Роза Дятулина, София Хайрулина, Татарлар, Түмән шәһәре. Әстерханга булган сәяхәтебез дәвам итә. Бүген без сезне Милли Нур балалар иҗат студиясе эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Аларның инде 25 еллык тарихлары бар. Милли Нур балаларда татар мәдәниятенә, теленә мәхәббәт, кеше яшьтән үк милләтебез белән горурлану хисләре тәрбияли. Студия эшчәнлеге белән Гөлия Садыйкова танышып кайтты. Балалар иҗат сарайында эшләүче Нур татар милли студиясендә шөгыльләнүче кечкенәләр төркеме бу. Без килгәндә бәби туе кичәсе бара иде. Балалар татарча җырлыйлар, уеннар уйныйлар, шигырьләр сөйлиләр. Җитәкчеләре милли җанлы ханым Миннура Яваева заманында җирле телевидениедә туган тел тапшыруын алып барган. Мәктәптә татар теле укытучысы булып эшләгән. Милли редакция ябылгач балалар иҗат сараена килә. Нур студиясенә нигез сала. Һәм дә балалар 4 яшьтән алып
12, 13 яшка кадәр менә шулай килделәр и без тындык иренергә. Үзегез беләсез. Программаны тезгән идем. Башта безгә әйттеләр, программа кирәк, познай истоки дигән комплексный программа буенча. Шул программа буенча бездә фольклор да, татар теле дә, һәм татарларның гореф-гадәтләре, тарихы һәм дә театры. Акрын гына эшли башладык. Инде 25 ел узып та киткән шушы студиядә тәрбияләнеп чыккан буын бүген инде биредә укыта. Биредә балалар бушлай шөгыльләнәләр. 25 ел дәвамында Нур студиясенең уңышлары да күп, шәһәрдә абруе зур. Ике төркемгә 30-лар бала йөри. Аларның чыгышларын өлкә, шәһәр күләмендә үткәрелүче чараларда тамашачылар көтеп ала. Безнеке сестра Басиреде монда бик күп как бы результат анарда яхшы, то есть Кинжалиева Альбинаны беләбез, инде вот аны белеп, инде килдек тоже Нурга, йөрибез без Нурга. Еде ел, бик зур достижение алып киләбез, лауреат первой степеньнар, международный конкурста, областной конкурсларда йөрибез. Вот, рәхмәт мен Раяз Малга, что ул бездә бар. Үз телемдә иман биргән, сөекле телем минем, үз телемдә сәламлим мин, ассаламу галейкум. Менә шуның өчен телне онытмаска кирәк. Телне, үз телемне саклап, мына дөньяда яшәргә кирәк шуның. Менә шуның өчен минем менә кечкенә генә анығымда. Шуның өчен киртәм дә татарча сөйләсәм, ату мин татар дип әйткән кеше, асури, мусулап бир үз телендә, үз телендә сөйләп бир, татарча мин татар дисәм. Иң мөһиме тел – бу Нурның төп эш максаты, ди студияның сәнгать җитәкчесе Миннура Яваева. Миннура ханым үзе өлкәнең Нариман авылында туып үсә, телне гаиләдә өйрәнә. Самара сәнгать институтында режиссер һөнәрен ала. Казан дәүләт университетында татар теле әдәбияты һәм көнчыгыш телләр факультетын тәмамлый. Казанда укыганда татар телен тагын да ныграк үзләштердем, ләкин камиллеккә шикләр юк, ди ул. Бик борчылам. Балалар татар теленә бик тегле игътибар итеп карамыйлар. Идә гаиләдә юк, идә сөйләү, әбиләр дә бабайлар да татар телләрендә бик әз сөйләшәләр. Беренчедән бию түгел, җыр түгел, беренчедән туган телне үстерергә кирәк. Туган телне гаиләләргә кайтарырга кирәк. Һәм дә нәрсә ул безнең туган телебез? Ул безнең рухыбыз, ул безнең иманыбыз, ул безнең җаныбыз. Нурыбыз ул безнең туган телебез. Шуңа күрә туган телсез без беркая да бара алмыйбыз. Бәхетле гаиләләр дә булмаячак. Безнең балалар үз гореф-гадәтләрен белеп, туган телен белеп яшәсеннәр иде. Гөлия Садыйкова, татарлар, Әстерхан. Бу көннәрдә эстрада сәнгатенең йолдызлык республика телевизион фестивалының сайлап алу турлары Татарстан районнарында бара. Башка еллардан айырмалы буларак, быел 18-нче тапкыр узучы әлеге иҗади ярышта Россия төбәкләрендә эшләүче балалар да катнаша. Шунысы игътибарга лаек, әлеге мәртәбәле бәйгедә шәһәрләрдәге сәнгать мәктәпләрендә шөгыльләнүче балалар белән бергә бик күп авыл укучылары да чыгыш ясый. Ике көн дәвамында бер сәхнәдә 600-дән артык яшь үзешчән сәнгать остасы чыгыш ясаган Чүпрәле районы мәдәният йортыннан үз хәбәрчебез Рамис Сафин репортажы. Күп шигыр сөйлиләр, әмма матур итеп, дөрес итеп, йөрәктән чыгарып, йөрәккә җиткереп сөйләүчеләр әзәйде. Апас районыннан килгән Алсу Нуруллина һөнәре буенча укытучы булса да, ул гомер буе сәхнәдә районның танылган үзешчән сәнгать остасы, байтак конкурслар лауреаты. Дистә еллар дәвамында авылда узган бер генә мәдәни чара да, куелган спектакльдә аның катнашыннан башка узмый. Шуңа күрә дә бүгенге бәйгедә сәнгатьле уку, сәхнә теле буенча аерым бер номинация кертелүенә ул сөенеп туя алмый. Алсу ханым бүгенге бәйгегә үз укучысы Нәфис сүз остасы Адиләне алып килгән. Мин Әдиле, апастан, тәҗрибәдән чыгып беләм. Безнең кебек үк тамашачылар да төрле.
Республиканың 18-ші тапқыр ұзушы мәртебелі бәйгесіне Қойбыш районынан да бірнеше коллектив келген. Біз Сәлвезияда дұлқынланмадық та, шойарып та ойнадық та еді бұла. Хәм мен Сәлвезияны бек ератам. Биылғы Йылдызық фестивалінің сойлап алу турлары Татарстанның 10 зонысында ұзды. Онда барлық ауыл районларынан һәм шәһәрләрдән 1 миллион еш үзішен сәнғат ұстасы өз сәләтін көрсәте алды. Жылдан жыл балалар орта, таланттылар да көбейген. Қазанға қайышлы ел сайын өтіп болмайын, но болған шартта бұлар. Келешегіз, мына бұл шығышларыны қорағанда бік көпләр әлгі бейіні ғади бір ауылының ғади бір ұқытушысы қойған деп ойлапта қорамедір. Ә оны сәхнеге Апас районының Қоратун ауыл мәктебі башланғыш сыныфлар ұқытушысы Райла Шөвәлиева қойған. Көрініп тұра, һәр хәрәкетке де нинди де болса мәғіне салынған. Балаларының сәхнеде отлап жүріші де бік көпләрге өрнек. Алға кетіп болса да әйтек, әлгі коллектив республика бәйгесіне де ұзды. Өзіміз қатнаша бастағанға да енді биыл 11-ші жыл болар. Мен әр вақыт бик тілеп келебіз, бик нықлап әзірленебіз, балалар бик яраталар, бик көп костюмлар тігебіз. Көп балалар енді өсіп шығып кетіп культура институтларына барып кірділер. Фестивалінің негіздемесі бойынша онда қатнашушылардың бар санада бір ұқ талаптар һәм мақсатлар қойыла. Ол ауылдан мы, шәһәрдән мы, сәнғәт мәктәбінен мы, яисә клубы да, олай ғына да түгел, гармончысы да болмаған кішкене генә бір ауылдан мы, тілейсің екен, ізлен, тап һәм шығыш яса. Бәлкі бұл дұрыстыр да, шынки һәр иҗат кешесе дә камиллеккә омтылырга тиеш бит. Һәр хәлдә зур көндәшлек булганда гына үсешкә ирешеп була бит. Менә шулсы, дөрес күңелне тырнап тора. Авыл балалары белән шәһәр балаларын бер тигез карыйлар. Менә шәһәр балалары алар бит хореографисты зур төркемнәрдән киләләр, сайлап алынган балалар. Ә без кичкене бер мәктәптән җыелган балалар. Менә шуларына әзрәк авыл балаларына бераз ихтибарына арттырсыннар ие. Узган елны конкурсны ябу тантанасында чыгыш ясап, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов йолдызлыкны халыкара дәрәҗәгә чыгарырга кирәклеге хакында да әйткән иде. Әлеге гаҗәеп тә матур һәм югары дәрәҗәдә оештырылган бу тамашаны күргәч, бу моңа инде бүген үк лаек дип әйтәсе килә. Балалар өчен бик кирәкле конкурс. Балалар монда үзләре үз-үзләрен табалар, үзләре тәрбия ягыннан да бик әһәмиятка ия. Шуңа күрә бик кирәкле конкурс. Имея калса ул бу конкурсның дәрәҗәсе инде Россия күләмендә дә күрсәтерлек. Быелгы бәйгедә республикадан читтә яшәүчеләрнең дә катнашуы аны инде бөтен Россия күләменә дә чыгара. Ульян шәһәреннән килгән Рафаэль Алтынбаев беренче карлыгач. Татар мәдәният үзәгеннән килдек. Анда йөрисез. Анда йөрибез дә Альметова, Алсу Иршатында җырлыйбыз. Ши бик ши, да. Татарча җырлыйбыз. Инде 6-нчы ел җырлыйбыз без. Бүген без монда җырларга килдек. Татарча җырлыйбыз. Чүпрәледә 2 көн дәвам иткән Йылдызлык фестивале быел да республиканың көньяк-көн батышындагы 7 районыннан килгән дистәләгән яңа исемнәрне, яңа йолдызларны ачты. Ә фестивальнең гала концерты апрель азагында пирамида күңел ачу үзәгендә узачак. Татарстанның Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, без үзебезнең тапшыруларыбызда даими рәвештә татар авыллары тарихы турында сөйлибез. Бүгінгі тарихи кадр сәхифесінде Түбән Новгород өлкәсінің 200 жылдық тарихы болған Сафа-Жәй ауылы. Нижгар өлкәсінің Сафа-Жәй ауылы Пилнә районының Мәдәнә елғасы бойына орнашқан. Аңа 15-ші ғасырда түрлі субэтник татар түркімнәре һәм қатламнары вәкилләре нигез сала. Барлыққа килгәннән үк ауыл дини мәғрифәт һәм мәдәни үзәк булып тора. Ул Нижгар өлкәсенең 8 мәчетле бердән-бер авылы булган. Һәр берсендә мәдрәсә эшләп килгән. Хәзер дә авылда 5 мәчет бар. Бала табу йортыда булган Сафа-Жәйдә 1968 елдан бирі де орта мәктәп эшлей. Гомумән,
ауыл халқы тулы бір тұрмыш білен ешеген, паратларға да шыққан, милли йоғалары бізні да ұнытмаған. Әлігі ауыл халқы, әманың атақлы кішілері білен сізіні, келесі тапшырулары бізді да таныштырыр біз. Бүгінгі әмінашылар, құрметлі тамашашылар, тамыры юқ, ябыштырған жері, ялғауы юқ, жиі юқ аның, кішілеріні бөліп бұла әлі, бөліп қара халықның жанын. Келешекте де бірге болырға яссын. Сау болығыз.